Ауыл һәм шәһәр мәктәпләренең 11-нче сыйныф укучылары йөзү буенча ГТО нормаларын тапшыралар. Март аенда Бөтен Россия физкультура-спорт комплексының язгы фестивале уза. Хезмәткә һәм оборонага әзер физкультура комплексы барлыгы 19 спорт төрен үз эченә ала. Йөзү мәҗбүри төр түгел. Укучылар аны үз теләкләре буенча сайлыйлар, чөнки 11-ләрнең игътибарын җәлеп итәр өчен кызыксындыру чарасы каралган. Алтын значок аларга югары уку йортларына кергәндә ярдәм итәчәк. Язгы фестиваль булды безнең 15-нче елда, анда 13-15 яшь балалар катнашты. Быел инде 11-нче классларның выпускной класслар. Алар зур иске учреждениеларга кирер өчен 10 балл бирели, әгәр алар золотой значокка үте алсалар ГТО-ны, аларга өстәмә 10 балл кушыла. Ярышларда үзләренең көчен сынау өчен шәһәр һәм районыбызның Сәүләй, Бигеш, Кадер, Югары Бәлем мәктәбе укучылары барлыгы 50-дән артык егет һәм кыз килгән. Алар үтәчәк дистанция бер төрле 50 метрны тәшкил итә. Ә менә вакыт күрсәткечләре нык аерыла. Алтын значок өчен егетләргә бу ярахлыгы 41 секундта үтәргә кирәк. Кызлар өчен иң яхшы күрсәткеч 1 минутта 10 секундка тигез. 3-нче мәктәп укучысы Ирина Емикеева оно 31 секунда утем. Занимаюсь плаванием уже 5 лет. Хорошие результаты показываю на соревнованиях. Югары мәлім ауылы қызы Діля Ғибадуллинында тілегі әлігі түрден ғытуыны алтын значокқа тапшыру. Тек тренировкалар болмау нәтижеге зор иғынты ясы. Қызға 50 метр ораны өту үшін 1 минутта 22 секунд уақыт керек болам. Мен юзерге яратам, лекен қызанышқа қоршы біздің ауылда мұндай мүмкінліклер йоқ. Лекен біз тырышабыз, жей бойы, енді су бойында юзебіз. Бүгін иң яхшы күрсәткечләргә ирешкән 5 малай һәм 5 кыз Яршалы шәһәрендә фестивальнең финал этабында катнашачак.